Ғабделхай Сабитов, «Хәүефле җәй». Мәче баласы идәндә хөрмәт эшеннән тезелгән диспе белән уйнап йөри иде. Кыямәтдин бабайның урыныннан кузгалганын күргәч, эшне сизенде. Ап-ак тәпиләре белән диспене эткәли-суккалый мич астына кереп китте. Бабай шактый изаланып, диспесен кисәү агачы белән тартып чыгарды. Аннары озаклап кулын юды. Эс-башын алыштырды. Култык астына намазлыгын кыстырды. Улы Зариф аның бу кыйланышларына сәерсенеп карап тора иде. Сирәк-мирәк айга бер, кайда бер дигәндәй, намазлык өстенә менеп төшкәләсә дә, Кыямәтдин бабай моңарчы артык диндар карт түгел иде. Әмма быел җәй үзгәрде дә китте кеше. Ничектер борчыла, тынгысызлана, баскычка чыгып, озак-озак күккә карап тора. Көненә 4-5 кат ындыр артларын инеш буйларын әйләнеп кайта. Кайта да намазлык өстенә менеп утыра. Монысына Зарифның әллә нисе китми дә әлеп китүен. Кортка быел 100 яшь тула, 100 яшь. Анысы да әле үз исәбе белән генә үлү тууларны теркәп барган кәгазьләр кайчандыр иске мәчет янганда көл булып күккә очкан. Бабайның үз хәтеренә ышанып кына соңрак метрика язып биргәннәр. Кем белгән? Чын дөресе әллә 100 яшь, әллә 110, әллә тагын аннан да артык. Теге кем әйтмешли, дөнья белән алыш биреше беткән чукрак картның намаз укуы кем өчен гаҗәп булсын. Әмма менә булай мәчеткә җыенган кебек улы кубып каядыр әзерләнә башлагач, Зарифның күңеленә шым төште. Әллә хәтере чуала башладымы юкса дигән уй килде аның башына. Картны ул ишек төбендә туктатып, колагына иелеп кычкырды. Кая җыендың булай, әтей? Кая җыенуың дим? Шәй әзер бит, утыр, ашап алыйк. Әллә ишетте Кыямәтдин бабай улының сүзләрен, әллә ишетмәде. Кулын колагына куеп тыңлаганда итенде дә, һичбер җавап кайтармыйча чыгып китте. Икенче көнне тагын шул ук хәл кабатлангач, Зариф тәмам пышынып, әтисе артыннан күзәтә китте. Капкадан чыгуга Кыямәтдин бабай тыкрыкка борылды. Ындыр артында үскән яшь кайын күләгәсенә барып, намазлыгын җәйде. Бу юлы Зариф әтисенә сүз әйтмәде. Хәтерен калдырудан куркып, аңа күренмичә, алдан ук кайтып китте. Әмма 1-2 көннән картның тагын чыгып китәргә җыенганын күргәч, түзмәде. Нишләп йөрисең син, әтей? Диде ул картның колагына ук иелеп. Кеше көләр бит. Намаз укыйм дисәң, әллә сиңа урын тармы? Әнә бит мәчет чаклы иң бар. Бер үзеңә бер як рәхәтләнеп укы. Көлкегә калдырасың бит булай мине. Бер әтисен сыйдырмый башлаган икән диярләр. Кыямәтдин бабай улын сабыр гына тыңлап торды. Ләкин бу юлы да ләммим сүз кайтармыйча үз юлына китте. Ишетмәде ахыры, колагы бөтенләй томаланып җиткән дип уйлады Зариф. Әмма Кыямәтдин картаның сүзләрен ишеткән дә, аңлаган да иде. Нинди ваемсыз балаларсың булар, дип борчылып уйлады ул, тыкрыктан төшеп барышлый. Ил өстенә афәт килгәнен күрмиләрме әллә юкса, балачага шул ни әйтмәк кирәк? Зариф Кыямәтдин бабайның бердән-бер улы. Аңа инде тиздән 60 тула. Ләкин карт алдында ул барыбер бала хөкемендә. Кадерле бала, соңгы бала. Башкалар инде күптән үлеп бетте. 2 өлкән кызын, 2 селектәй улын ваба кырып салды. Бер кызы буйга җиткәч, ачлык елны вафат булды. Шул ук елда 3 яшьлек сабыйлары күзгә карап, ашка тилмереп үлде. Аналары мәрхүмә акылыннан язды. Чүпрәккә төргән беләкне бала итеп, бишек җыры җырлый-җырлый, шуны кулында тибрәтеп йөрде. Нинди генә кайгы хәсрәтләр күрмәде Кыямәтдин карт үз гомерендә. Әмма ачлык афәтеннән зуррак афәт күргәне булмады. Шунлыктан гомере буе иң курыккан, иң нык тетрәнгән нәрсәсе аш бала кайгысы, аш бала фаҗигасы иде. Я Алла, ничек аңламыйсың бу Зариф дип баш ватты Кыямәтдин бабай. Балалары бар ләбаса, ашгырып ачлык килә, ачлык. Инде менә ничә ел булганы юк иде бит мондый хәвефле җәйнең.
Картның бу шомланулары бөтенләй нигезсез түгел иде. Җәй генә түгел, узган көзе үк шыксыз килде. Кыш урталарына кадәр әле яңгыр, әле юеш кар явып, гел җепшетеп, җылытып торды. Бер кат яфрак ярган агачлар яз килде дип алданып, өр-яңадан бер ачтылар. Шул чак кинәт кенә каты суыклар башланды. Хәтта очар-кошлар егылып төште. Көзге яңгыр суларын эчеп туенган, бүртенгән агачлар зәһәр суыктан шартлап-шартлап ярыла башладылар. Мондый зәмхәрир суыклары артык озакка бармады баруын. Январь урталарында Кыш бабай кинәт дуамалланып, ак сакалын җилпеп җибәрде. Төннәр буе кытырынды, биеде, дулады. Ихаты буйларына, абзар кура тирәләренә сыртлап-сыртлап кар кертләре иде. Карымыл төшкәч, Кыяметдин бабайның күңеле бераз күтәрелгән иде. Тик теге суыклар вакытында арыш уҗымы тоташтан ишегән булып чыкты. Анысына халык бик аптырап калмады калуын. Ул җиргә бер атна дигәндә бодай чәчеп чыктылар. Рәхәт йомшак язгы күкрәүләре белән яшь уҗымнар өстенә ләйсән яңгыр да явып узгач, тагын тынычланган иде карт. Әмма юкка гына куанган икән. Беренчесе, соңгысы шул яңгыр булган ахыры. Менә инде ай ярым буе ник бер тамчы тамсын. Иртәдән кичкә кадәр кояш кыздырып, мич авызыннан өргәндә кайнар җил исеп тора. Басулар тәмам сусады, җирләр яргаланып бетте. Игеннәр серкә ашыра алмыйча ук саргаеп киеп калдылар. Хәтта урам буенда үсеп утырган агачлар да әлсерәп төште. Июль башында ук бакчаларга, урманнарга көз төсе керде. Бу хәл авыл халкының күңелен борчый иде әлбәттә. Тик берәү дә Кыяметдин бабай кебек ач үлем көтми, берәү дә аның кебек кырга чыгып, яңгыр теләп намаз укымый. Картның шуңа эче пыша. Өстәл янына ашарга утырган саен һаман бер үк нәрсәне уйлый. Менә бит ничек мулдан кыланалар. Өстәл тактасы сыгылырлык итеп турыйлар ипекәйне дип эченнән сыкрана ул. Кара көнгә сакларга иде бераз. Нәрсә шулай ишаналарсың булар? Сәер шул. Бик сәер хәзерге яшьләр. Башына шундый уйлар килгәч, тамагыннан аш узмый. Төннәрен күзенә йокы керми. Шулай җәфалана торгач, көзгә таба шактый бетеште бабай. Ул инде быелгы хәвефле елдан исән калу турында уена да китерә алмый. Хәзер аның күңелен бөтенләй башка уйлар борчый. Ничек булыр? Җеназасын укып чыгучы табылырмы? Рәтләп җирли алырлармы? Әнә бит теге ачлык елларда мәйетләр атналар буе күмелми аунап ятты. Аш кешенең кабер казырлык егәре дә булмый. Кышкы салкын килеп, туңыда тирәнгә китсә. Һәм Кыяметдин бабай хәстәрен алдан күрергә булды. Шулай бер көнне Зариф ат җигеп эштән кайткач, аңа каршы чыгып, арба янына килде. Тугармый тор атыңны, илтми тор. Тиз генә барып кайтасы җирем бар, диде ул. Сал әле арбага бер-ике кычак салам. Әйе, салам салдым. Бәрәңге чыкыры өстенә каплый торган карама кабыкларында китер. Зариф күпме төпшенсә дә карт башка сүз әйтмәде. Кушкан нәрсәләрне тиялеп беткәч, арбага менеп утырды. Зариф үзенең 7нче класста укый торган улы Зөфәрне чакырып алды. Бабаң каядыр бармакчы була. Җәмил картларгадыр мәгәен, диде ул аңа. Бар, күз кылак бул. Калдырып китмә. Үзең алып бар, үзең алып кайт, ишетсен кылагың. Ләкин Җәмил картлар урамына борыла башлагач, Кыяметдин бабай дилбегәне тартты. Кая барасың? Типтәр өчен алып бар зират ягына. Малай аптырабрак торгач, дилбегәне бөтенләй үз кулына алды. Ул башына чыккач, атны зират капкасы алдына илтеп туктатты, аннары үзе зиратка кирип, карчыгы кабере янында бер урын сайлады. Әйдә улым, төшер кабыкларны. Саламны да шунда ил. Бабай бик тәфсилләп, карчыгы кабере янындагы буш урынга салам түшәде. Эшен төгәлләгәч, тагын Зөфәргә дәште. Капла кабыкларны салам өстенә. Ипләп капла, кар керерлек, туң үтәрлек булмасын. Миңа кабер казыганда халык рәнҗемәсен. Шул көннән соң карт
Бу фәнни дөнья белән алыш-биреш бетте дигән кебек, бар нәрсәгә битараф булып калды. Сиңа да башка әйтер сүзем юк дигәндәй, Ходайга да ялвармый. Я көннәр буе урын өстендә ята, я баскычка чыгып утыра да, үзенең бетмәс-төкәнмәс уйларына чума. Авылдашлары аның турында бу карт чынлап та торып теге дөньяга җыенды дигән фикергә килделәр. Ләкин һич көтмәгәндә бабайга жан керде. Әбиләр чуагының соңгы көннәре. Карт көзге кояшның сүрән нурларына йөзен куеп, баскычта йокымсырап утыра. Шул чак капка ачылып китте дә ишек алдына йөк машинасы килеп керде. Бер яшь кыз белән бер егет көлешә-көлешә машинадан капчык бушата башладылар. Кыяметдин бабай башта гаҗәпсенеп утырган урыныннан гына карап торды. Аннары кузгалып якынрак килде. Капчыкларга таягы белән төртеп карады. Куллары белән капшады. Нәмәрсә бу кызым кемгә? Бодай бабай, бодай, сезнең дворга кергәч кемгә булсын инде? Картның йөнтәс кашлары искәрәк күтәрелде. Ул ниндидер авыр мәсьәлә шишкәндәй озак уйлап торды. Бодай дисеңме? Безгә дисеңме? Шушы бөтенесеме? Ул калтыранган куллары белән капчык авызын шишәргә кереште. Ләкин булдыра алмады. Әлеге егет шишеп бирде. Карт үзенең кырыган ботак тармакта ябык кулларына бодай учлап алды. Күзләренә ышанмагандай озак карап торды. Аннары әкрен генә капчыкка агыза башлады. Ипекәй! Субханалла! Субханалла! Балалар ашка үлми икән булай булгач. Ходайга шөкер! Ходайга шөкер! Ни сөйлисең, Кыяметдин бабай, дип көлде егет. Хәзерге заманда ашка үләмени кеше. Җәе бик хәүфле бит. Ничек кенә җаен чыгардыгыз соң, хикмәти Хода? Бу сүзләр егеткә тагын көлке тыелды. Гел Ходайга гына ышанып тормыйбыз бит, бабай. Үзебез дә бераз кыймылдыйбыз. Җире ничек эшкәртелә, ашламасы күпме керә? Алай икән. Мал-туар гына кырылмаса инде. Кырылмас, бабай, курыкма. Элекеге замандагы кырылык түгел бит. Курмыда бар, икмәктә. Себердә, көньяк районнарда ярдәм итә. Кыяметдин бабай тагын озак кына уйланып торды. Ләкин бер сүз дә әйтмәде. Менә Ходайның хикмәте. Аңламассың хәзерге халыкны, дип уйлый иде ул. Көньяктан да җибәрәләр диме? Бурычка микән соң? Үзбәк ягында җир тетрәү булгач, Стужин малай ялын ташлап җәй буе шунда барып эшләгән иде. Шуның өчен җибәрделәр микән әллә? Шөкер Ходайга. Меңнән-мең шөкер. Бу көнне карт тамагына умыртып ашады. Аның йөзе нурланып китте. Колагы да ничектер яхшырак ишетә башлаган кебек булды. Өстәл янында сүзгә кушылып хәтта балаларны шаярткан булып утырды. Ашап туйгач, ак тәпине диспесе белән уйнатты. Икенче көнне иртә таңнан Зариф ат җигеп кайтканда, бабай инде ишек алдында иде. Кайттыңмы? Ашап чыга иде, дип каршы алды ул аны. Килен бик тәмле каз шулпасы пешергән. Ашык-пышык ашама, йөрәгеңә ятмас. Атыңны үзем карап торармын. Ләкин Зариф ашап чыкканда Кыяметдин бабай каядыр китеп югалган иде. Капка баганасына бәйләп куйган аты да урынында юк. Зариф аптырап урамга чыкты. Тыкырык башларыннан карап килде. Кешеләрдән сораштырыйм дип кибет янына таба барганда, Типтәр урамы чатыннан атка утырган Кыяметдин бабай үзе килеп чыкты. Арбасына салам тиягән, карама кабыклары салган, кәефле генә юрттырып кайта. Кар астында ширеп ятмасыннар әле. Кабыкларны әйтәм, диде ул арбасындагы егене ымлап. Бәрәңге чыкырына капларга кирәк булыр. Кышы салкын килеп, туңыда тирәнгә китсә дим. Әйдә бахбай, теркелтә. Кайткач бирем бер келтә.